Хайырлы ирте, илнең төп телеканалында Татарстан яңалыклары, студияда Чулпан Әмири. Быел Татарстанның 8 районында Теләче, Спас, Лаеш, Питрәш, Зәй, Бөгелмә, Ширмешән һәм Чистайда бал кортларының күпләп үлүе ачыкланган. Бу хакта Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азыклык министрлыгының матбугат хезмәтендә хәбәр иттеләр. Бу уңайдан тикшерү алып бару өчен комиссиялар эше оештырылды дип белдерделәр министрлыкта. Шулай ук быел агрономнар да авыл хуҗалыгында куркынычсыз технологиялар куллану буенча курслар узган, бу уңай нәтиҗәгә китергән. Әлеге уңай практиканы барлык районнарда да таратырга җыеналар. Шуннан соң бал кортлары үлеме белән бәйле хәл тулысынча тотрыкланыр дип хәбәр иттеләр авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгында. Актаныш районының югары технологияларны беренчеләрдән булып авыл хуҗалыгы тармагында кертүче Әнәк агрофирмасында шушы көннәрдә заманча метеостанция урнаштырылды. Әлеге җайланма алга таба һава торышы турында төгәл мәгълүмат алырга мөмкинлек бирәчәк. Заман белән бергә атлаучы хуҗалыктан безнең репортаж. Бу безнең метеостанция дип атала. Монда безнең утра сим-карта һәм шулай кояш батареясы. Шуннан эшләй бу. Һава дымлылыгы, алда булачак явым-төшем күләме, хәтта туфрактагы дымны да шушы җиһаз аша тикшереп була. Алдагы 5 көнгә төгәл прогноз бирүче метеоҗиһаз Әнәк агрофирмасы өчен зур ярдәмче хәзер. Бу безнең күрсәтә җил юнәлеше һәм тизлеге дип әйтергә кирәк. Һаваның температурасы һәм влажность. Монда инде яңгырның миллиметры, саткамер дип атала. Электрон җиһаз махсус кушымта аша кесе телефонына тоташтырыла. Аның ярдәмендә һава торышына бәйле барлык үзенчәлекләрне дә карап була. Метеостанция яңгырларның үсемлекләрдә нинди авыру китереп чыгарырга сәләтле икәнен дә күрсәтә. Агрофирманың баш агрономы Айзат Файзуллин әйтүенчә, әлегә ул бирегә сынау шарты белән генә урнаштырылган. Әнәк агрофирмасында бүгенге көндә урып җыю эшләренең 25% башкарылып чыккан. Хуҗалык комбайннары бүгендә басу кырларны иңли. Техникаларның сафы тагын бер комбайнга тулыланган. Комбайнның өстенлекле яклары шактый. Урып җыюда ул сизелерлек ярдәм күрсәтер дип ышана белгечләр. Һава шартлары уңай торганда булган уңышны югалтуларсыз җыеп алу төп бурыч. Алия Галиуллина, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Китап киштәләренең яңа басмалар белән тулыланып баруы билгеле бик уңай күренеш. Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе тарафыннан 2021 елда беренче тапкыр татар телендәге әдәби әсәрләр бәйгесе узды. Әдәби конкурска барлыгы 1000 әдәби әсәр кабул ителде. Шуларның 15-е роман. Җиңүчеләр арасында Зөлфәт Хаким, Фирдус Гыймалдинов, Рауль Сабыр романнары бар. Яңа гына табадан төшкән язучы Рауль Сабырның Фәхрине үтереп ташладылар дип исемләнгән китабы Татмези бинасында урнашкан әдәби кафесында укучыга тәкъдим ителде. Тулырак Ләлә Зайнуллина язмасында. Әдәби бәйгедә җиңү яулаган әсәрләрне Татарстан китап нәшриятендә аерым китап һәм җыентык рәвешендә бастырып чыгару вәгъдә ителгән иде. Вәгъдә иман, бәйге әсәрләре китап киштәләреннән үз урынын алды. Беренче эшлеккә кергән җиңүчеләрне Татарстан китап нәшриятендә китап итеп бастырып чыгардык. Һәр язучының күңелендә булган, ләкин вакыт таба алмаган әсәрләрне дөньяга чыгарырга бик нык булышкан конкурс бу. Без инде Рауль Сабырны әлбәттә хикәяләре аша беләбез, аның кызыклы драматург икәнлеген беләбез, журналист буларак беләбез, ләкин менә әлеге бәйге аны инде безнең зур жанрларда, әдәбиятның катлаулы жанрларында эшли ала торган автор итеп, язучы итеп танытты. Фәхрине үтереп ташладылар романы 90-нчы елларда тулай торакта яшәүче 4 дусның үзара мөнәсәбәтләре турында. Бу әсәр белән булуның яшь чакта, яшүсмер вакытта хыяллары нинди иде? Без нинди максатларга омтыла идек? Үзебезнең тормышны ничек итеп күрә идек? Шуны тасвирлау һәм бүген ни килеп чыкты? Татарстан Республикасы Язучылар берлеге әлеге бәйгене дәвам итеп, 2022 елның 1 октябреннән татар телендәге әдәби әсәрләргә яңа бәйге игълан итә. Романнар 2023 елның 1 декабренә, башка номинациядагы әсәрләр 2023 елның 1 сентябренә кадәр кабул ителә. Җиңүчеләргә бүләк фонды 3 миллион 895 мең сум. Ләлә Зайнуллина, Ирек Хамидуллин, Татарстан яңалыклары.
Язучы һәм драматург Рауль Сабыр белән әңгәмәне безнең чыгарылыштан соң хәерле көн Татарстан тапшыруында карый аласыз. Август айында елның иң матур йылдызлар яңгырын күзәтергә мөмкин. Бүген үк башкалабыз Казанны Персеида йылдызлыгы яктыртыр дип көтелә. Ул кичке сәгать 11-дә башлана, 12 августтан 13 августка каршы төндә Татарстанда Персеида метеор агымының иң югары ноктасын күрергә була. Хөрмәтле телевизор караучылар, бу атнага яңалыклар чыгарылышы тәмам. Беренче минуттан соң эфирны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген студия кунагы язучы һәм драматург Рауль Сабыр. Мин Чулпан Әмири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе, Татарстан мөселманнарының диния нәзарәте вагаз телевизион ачык конкурсын игълан итә. Гаризалар 2023 елның 1 октябренә кадәр видео язма рәвешендә кабул ителә. Тулырак мәгълүмат TRT-СЗКШ-TV.ру сайтында. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху, хөрмәтле дин кардәшләр. Бүген җомга мөселманнар өчен иң мөһим һәм изге көн. Ул Аллаһы тарафыннан бәхетле көн буларак билгеләнгән. Кайбер илләрдә җомга рәсми рәвештә ял көне булып санала. Бу исә дин тотучыларга җомга намазында катнашу һәм бәйрәм көн шатлыгын тоярга мөмкинлек бирә. Гадәттәгечә, вәгазь телевизион ачык конкурсын дәвам иттерәбез. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Мин үземнең вагазымны тәкъдим итәм. Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам нәрсәләрне яратты икән. Бер вакыт Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам Әбу Бәкер, Гомәр радиллаһу анһум, Госман радиллаһу анһум, Гали радиллаһу анһум халифәләр белән сөйләшеп утырганда, "Син нәрсә яратасың?" дип сорадылар алар. Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам әйтте: "Исле майны яратам, табигатьне, үләннәрне, чәчәкләрне, матурлыкны яратам" диде. Һәм икенчесе инде хатын кызларны яратам, әниемне, хатынымны, кызларымны диде. Һәм инде өченчесе булып намаз укуны яратам диде. Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам Рәҗәб аеның 26-нан 27 кичәсендә Рәҗәб аенда Исра Миграҗ вакыйгасы бүләк ителде аңа. Һәм ул шунда Аллаһы субхана ва тәгаләдән сорады: "Мин синең белән аерылуны ничек итеп кичерермен?" дип. Һәм Аллаһы субхана ва тәгалә җавап бирде: "Мин намаз укучы янында булам" диде. Намазым шуңа күрә Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам һәр вакыт әйтә торган булды. Намаз ул минем күз нурым дип әйтә торган булды. Шуннан соң Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам Әбу Бәкер радиллаһу анһумнан сорады: "Син нәрсәләрне яратасың?" "Йөзеңә карарга яратам" диде. Чөнки Пәйгамбәрбез галәйһиссәламның йөзенә карау инде аның күзләрен аннан нур бөркелеп торган, аның күзләр шагыла торган булган Пәйгамбәрбез галәйһиссәламга караганда. Икенчесе, "Малымны дин юлына сарыф итәргә яратам" диде. Һәм "Синең минем киявем булуымны яратам" диде. Чөнки Әбу Бәкер радиллаһу анһум инде ул Гайша анабызның әтисе була. Шуңа күрә дә менә безгә дә шушы яхшы нәселдән балаларыбызга тормыш иптәше эзләү, пар эзләү безгә дә сөннәт булып тора. Чөнки без дә инде балаларыбызга битараф булырга тиеш түгел, аларның гаилә корганда аларга да яхшы нәселдән пар эзләргә тиеш булабыз. Шул ук сорауны Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам Гомәр радиллаһу анһумга биргән. Гомәр радиллаһу анһум яхшылыкка өндәргә, явызлыктан тыярга яратам дигән һәм инде тузган кием кияргә яратам дигән. Чөнки без халифәләрнең тарихыннан беләбез, ул өстенә 70 ямаулы кием киеп йөри торган булган. Менә бүгенге көндә без карасак, безнең шкафларыбыз тутырып кием, һаман киемебез юк дибез, шулай бит. Кием өстенә кием алабыз, бу да инде исраф итәбез дип аңларга кирәк, шулай бит. Шул ук сорауны Госман радиллаһу анһум биргән Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам. Ул шундый җавапны биргән: "Ашларны ашатырга, ялангачларны киендерергә, Коръән укырга яратам" дип җавап биргән. Һәм инде Гали радиллаһу анһум да шушы ук сорауларны биргәч, Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам ул инде җавап бирә: "Узын иссе көннәрдә ураза тотарга яратам, кунакны хөрмәт итәргә яратам. Һәм нәфесем белән көрәшергә яратам" дигән. Чөнки Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам әйткән: "Сезнең нәфесегез 70 шайтаннан да яманрак" дигән. Шул вакыт алар янына Җәбраил фәрештә килә.
Һәм инде мин дә ди үземнең нәрсәләр яратканымны әйтеп үтим әле ди. Пәйгамбәрбез галәйһиссәлам аннан да сорый, син нәрсәләр яратасың дигәч, инде ул әйтә: "Одашканнарны туры юлга күндерергә яратам. Тәкъва гарифләр белән дус булырга яратам. Һәм инде авыр хәлдәге гаиләләргә ярдәм итәргә" дип үзенең сөйгән әйберләрен әйтеп бирә. Инде шуннан соң Җәбраил галәйһиссәлам аларга мөрәҗәгать итеп әйтә: "Аллаһ Тәгалә нәрсәләрне сөя? Мин шул турыда да сезгә әйтеп китим әле" дип әйтә. Һәм инде ул әйтә: "Изге эшләрнең дәвамлы булуын, гөнаһлы кешеләрнең тәүбә итүен" ди. Үкенеп илаган күз яшьләрен һәм инде авырлыкка сабыр итүче кешеләрне ярата Аллаһ Тәгалә ди. Хөрмәтле дин кардәшләрем, менә шушы әйтеп үтелгән сифатларны без үзебездә тәрбиялик, булдырыйк, башкаларга да ирештерик һәм инде шушы сифатлар тирә-юньдәгеләрне дингә тартуга сәбәпче булып торса иде, мин шушының белән вагазымны тәмамлыйм. Ва галейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вәгазьләрне 15 яше тулган һәркем видеоязма рәвешендә җибәрә ала. Электрон адресыбыз tvvagazbitirchik.yandex.ru. Бүгенгә барыгызга да саулык, сәламәтлек теләп, сау булашам. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.